Быйылгы Казан форумны меңләгән чәчәк һәм шул кадәр гүзәл затлар бизим. Беренче тапкыр халыкара чарада хатын-кызлар темасына аерым игътибар бирелә. Әлеге секцияләрдә дөньяның 27 иленнән җыелган ханымнар катнаша һәм форумның икътисади булуын исәпкә алып, алар эшмәкәр генә түгел, ана да, гаилә учагын саклаучы да, илһамландыручы да. Бу гүзәл затларны күргәч, ислам дөньясында хатын-кызлар турындагы стереотиплар югала. Башларында яулык, күзләрендә ялкын, үзләре бизнес хуҗалары. Альбина Насырова шәхси балалар бакчалары һәм мәктәпләр тота. Чираттагысын быел Дубайда ачырга җыена. Форум барышында әмирлектә үзенә ярдәм итерлек хезмәттәшләр дә тапкан. Ул беренче балалар бакчасы, мультилингваль балалар бакчасы Дубайда булачак. Анда рус теле, татар теле, инглиз телендә балалар белем алачаклар. Һәм инде менә шундый форумнар, шундый конференцияларда катнашу бу бик мөһим безгә хатын-кызларга. Чөнки без биредә дөнья күләмендә уйларга, глобаль уйларга өйрәнәбез. Һәм менә монда Дубайдан килгән ханымнар белән таныштык. Алар да бик ачык кабул иттеләр бу хәбәрне. Без сезгә ярдәм итәчәкбез, килегез, безгә төрле программалы балалар бакчалары кирәк, безнең шәһәребездә, безнең илебездә диделәр. Хатын-кызлар катнашында узган беренче очрашу эшмәкәрлеккә багышланды. Мөселман хатынына гаилә белән бизнес арасындагы тигезлекне ничек сакларга? Малайзиядан Азураида Шаһадан хәләл медицина буенча тынычландыра торган медитация алымы тәкъдим итә. Мин төрле юнәлешләрдә эшлим, аерым алганда хатын-кызлар өчен медитация алымы уйлап таптым. Шуны тәкъдим итәм. Ул психология принципларына нигезләнә. Малайзиядә мондый алымнар популяр. Утырыш залында буш урын калдырмаган тагын бер очрашу матурлык индустриясендә эшләүче хатын-кызлар өчен иде. Шәригать стандартлары буенча матурлык турындагы әңгәмәне Бәхрәйннән 2022 елгы галәм гүзәле Эвлин Абдулла Халифи алып барды. Мне близка, конечно, эта тема, так как я, в принципе... Матурлык темасы миңа бик якын, чөнки минем әти Бәхрәйн кешесе, әнием рус милләтеннән. Мондый форумда катнашу кызык, мөселманнарның нинди матур булулары турында бөтен дөньяда белүләрен телим. Бу сессиядә хәләл косметика, матурлык хезмәте, хәләл фитнес, мөселман хатын-кызлары өчен ял кебек темаларга сөйләштеләр. Бүген хәләл стандартлар буенча үз-үзеңне карау, матурлау мөмкинлекләре арта диләр. Бик күп хатын-кызлар хәләл бизнеста эшлибез, бит инде үзебез дә мөселман, шуңарга үзебезгә без хәләл продуктларны, үзебезгә хәләл косметикаларны сойлап алабыз. Чөнки хәләл косметика ул бит инде бары күбрәк натуральный, инде бары безопасныйрак хәләл косметика. Шуңарга без андый продуктларны сойлыйбыз үзебез. Кунаклар арасында эшмәкәрләр генә түгел, дәүләт эшлеклеләре дә бар. Әйтик, Камбоджада хатын-кызлар эшләре буенча министрлык эшли. Алар җинесләр арасындагы тигезлек, хатын-кызларның хокукын яклау, халыкара хезмәттәшлек белән шөгыльләнә. Мин монда Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләрендә яшәүче хатын-кызлар белән элемтәләр булдырырга, танышырга килдем. Хатын-кызлар карашы дип аталган бу очрашулар сериясын Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының Мәрхәмәт, Милосердие берләшмәсе оештыра. Мондагы бүген хатын-кызлар, мондагы ханымнар үзләренең тәҗрибәләре белән пайлашалар. Алар аны ничек эшләгәннәр? Һәм инде менә яшь үсеп килә торган хатын-кызларга, әле менә икътисад эшендә, эшмәкәрлек кысаларында эшләрен башлаган гына ханымнарга менә аларның тәҗрибәләре файдалы булса, без бик шат булыр идек. Мондый омтылышны Татарстан рәисе дә хуплый, ул бүген хатын-кызлар секцияләре эше белән дә аерым танышты. Мы считаем, что развитие отношений России Россиянең мөселман илләре белән мөнәсәбәтләре үсеше һичшиксез хатын-кызлар җитәкләгән оешмалар белән хезмәттәшлекне дә күз уңында тота. Бу юнәлештә сезнең мөмкинлекләр зур. Наш форум стал в 10 раз красивее после того, как вы появились, и вы являетесь большим достоянием исламского мира. И вот так как вы одеты, такие вы изящные, мы на самом деле аплодируем вам. И сегодня роль женщина, мать, конечно, в первую очередь, но сегодня женщины активные бизнесмены, политики. Гомумән сессияләрдә катнашучы һәр гүзәл зат халыкара форумны хезмәттәшлек җепләре булдырыр өчен бик уңышлы урын дип саный. Минем максат мөселман дөньясындагы хатын-кызларның бәйсезлеге юнәлешендә эшләү. Минем оешма инвестициялар җәлеп итү белән шөгыльләнә. Шул исәптән хатын-кызлар бизнесында да. Казан форумында мин үземне волонтер кебек хис итәм. Монда мөселман дөньясында билгеле танылган башка хатын-кызлар белән танышырга, хезмәттәшлек өчен партнерлар табырга килдем. Очрашуларда шулай ук мөселман хатын-кызлар өчен спорт киемнәре, бизнес өчен үсеш мөмкинлекләре, мөселман модасы турында да сөйләштеләр. Көн дәвамында 9 килешү төзелде. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.